Сәлем, иң шаян, иң тиктормас һәм кызыксынучан дусларым. Сезнең кулларыгыз инде эшкә әзерме? Алайса тизрәк кушылыгыз. Бүген без сезнең белән сикерә торган куян ясаячакбыз. Моның өчен безгә менә мондый стаканнар, кайчы, без, менә мондый матур куян йөзе, җилем һәм резинкалар кирәк булачак. Эшне без стаканны 4 яктан тишүдән башлыйбыз. Моның өчен безгә без кирәк булачак. Дуслар, без белән эшләгәндә сак булыгыз, кирәк булса, әти-әниләрегездән ярдәм дә сорагыз. Булды. Хәзер менә мондый матур куян битен кисеп чыгабыз. Булды. Куяным әзер. Хәзер мин аны тишеп чыккан стаканга ябыштырып куям. Булды. Куян үз урынында. Хәзер менә мондый резинканы алып, аны менә булай кисәм. Һәм икенчесен дә шулай ясарга кирәк. Менә булай. Ике менә шундый резинкадан ясалган җеп килеп чыкты. Хәзер без бу җепне капма каршы торган ике тишеккә кертеп куябыз. Хәзер бу резинканы ике яктан да бәйләп куябыз. Артыгын кисеп алабыз. Һәм икенче резинка белән нәкъ шуны ук эшлибез. Шулай ук артыгын кисеп алабыз. Бетте, куян әзер. Хәзер икенче стаканны алабыз. Куянны менә шулай резинкаларны тарттырып утыртабыз һәм җибәрәбез. Булды, менә күрәсезме? Куяныбыз ничек югары сикерә. Сез дә һичшиксез андыйны ясап карагыз. Бәлки сезнеке биегрәк сикерер. Ә бүгенгә шулар иде. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.